Һез Рәсәй радиоһында Башкортстан тапшыруларын тыңлайһығыз. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, Рәсәй Башкортстан радиоһының туры эфир студиясынан мин Газиз Лукманов сәламләйм, режиссер пульт артында Марат Рәхмәтуллин. Республиканың икътисади хәле, райондар үсеше, сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы, кесе һәм урта эшкуарлык, икътисади Башкортстан тапшыруында. Урман үстергән аслык күрмәс дигән борынгылар хак әйтелгән. Урман безнең байлыгыбыз, тик ул байлык хуҗаларса караш талап итә. Бүгін ағасты төділіш, сәнәгать өсөн қырқабыз икән урынына икене ултыртырга кәрәк. Югыйһә бүгенге битарафлык киләсәк буын көнкүрешендә етди йогынты яһаясак. Хаталык караш кешелек сәламәтлегендә лә сагылыш табу ихтимал. Сәнәгать үсеше дәверендә заводтардан, автомобильләрдән күпләп атмосфераны бысратуынан һаклаусы ла ошо яшеллек бит. Ул яшеллек бүген үзе яклауга мохтаж. Урман хуҗалыгы өлкәһендә адаккы елларда барган үзгәрешләрне исәпкә алганда тармак реформа кисерә дип әйтсәк тә язык булмас. Бұл реформаның нинди һөҗүмтә биререн вакыт үзе генә белә, ә безгә фаразларга кала. Федераль милектәге был табигать байлыгына дәүләт бүген килем сыганагы буларак карай башланы булса кирәк. Элекке замандан айырмалы эшкуарларга, предприятиеларга хәзер одайлы вакытка урманды куртымга алу күпкә еңеләйде. Шул ук вакытта халыкка төзелеш, ягулык өчен бирелә торган агас күләме кәмей бара. Башкортстан урман ресурслары күләме буенча Рәсәйдә тәүге төбәктәр исемлегендә. Республика биләмәләренең өстен бер өлеше төрле кимәлдәге урмандардан тора. 19-нчы буатта 70% ерләрдә агаслык булган. Әлеге көндә урмандардан күпселек өлешен япраклы агастар тәшкил итә. Төзелеш өчен кыйммәтле ылытлылар күләме елдан-ел кәмей бара. Ошо ук тенденция бөтә Рәсәйгә, хатта дөньяга хас. Галимдар адаккы 15 ел эчендә генә илдә агаслыктардан 7% тирәһенә кәмеү хакында белдерә. Буның сәбәпләре төрле. Шуның өстән бер өлеше агасты эшкәртү я ягулык өчен кыркыуга бәйле. Ошондай күләмдә урмандардың юкка сыгуына авыл хуҗалыгы сәбәпсе. Bundan тыш янгындар һәм башка сәбәпләр бар. Башкортстанда урман хуҗалыгы нимә менән яшәй, нинди үзгәрешләр бар һәм буласак безнең һәм һезнең һорауларга республиканың урман хуҗалыгы министры Динир Әхмәтянов җавап бирә. Тура бәйләнеш телефоны 272-55-47. Шылтыратыгыз, һораулар бирегез, фикерләрегез менән уртаклашыгыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, тура эфир телефоннары һезнең карамакта 272-55-47. Бүгенге һөйләшүдә урман хуҗалыгы министры Динир Әхмәтяновка һорауларыгыз килеп тоһа, я тәкъдим фикерләрегез булһа, шулай ук ишетергә әзербез. Динир Әскәтуллы, хәерле кич. Хәерле кич. Урман хуҗалыгының республика икътисадындагы өлеше турында бүген һөйләшмәкчебез. Тәүдә 2016 елда булган йомгактарда бераз барлап китәргә кирәктер. Башта әлбәттә тыңлаушыларды безнең дөйем алганда урман хуҗалыгы күрсәткечләре буенча таныштырып китү язык булмады. Безнең республиканың 6 миллионнан ашу гектар территорияһын урман биләй. Шуның 5 миллионда 700 меңе ул безнең федераль милеккә ингән урман хуҗалыгы, безнең карамактагы булган урмандар. Лесистә бетәләр урман белән капланган өлеше безнең республиканың бүгенге көндә 39% тәшкил итә. Һәм баягы үдегедән тәүсигышыгызда әйтеп киткәнегезчә, кәми килә дигәннәйдән был безнең өчен константа, без үтәгән вәкаләтләрнең төп бурычларының бере моны ошо урман белән каплаулы урындарды кәмитмәткә дигән безнең иң төп максат. Икенче максат безнең моны ошо 40 гектарларның ханына карата шулук кимәлдә урманда яңынан тәргедеү максаты әйтеп китәргә кирәк. Икътисад өлешенә килгәндә, әлбәттә, безнең урман кодексы Россия Федерациясының урманды файдалануның 16 төрен билдәләп китә. Без күбрәк күнеккән безнең агас әзерләү төрен һәм ул ысынлап та шулай майданы буенча байтак кына тәшкил итә. Был шөгыль менән арендага алучылар, хәтта аларның исәбе буенча арендаторларның алар кемрәк %85-тән артмайлар. Икенче төр ул рекреацион максатта.
Был ял итү урындары булдыру, туристик маршруттар һәм башка ошо рекреациялык нәйдәрдә кулланырга дигән мөмкинчелеге бар. Һәм был тәңгәлдә без һуңгы елларда бигрәк тә айрыуса игътибар итәбез. Һәм үзебезнең урман хуҗалыктарын, лесничестволарга лесоустройство материалдары әзерләгәндә айрым рекреацион урындарды билдәләп китүдә һәм уңайлы булган урындарды билдәләп китүдә хорайбыз алардан. Монда безнең нигә хорауга үтенескә алар каршы түгелләр, билдәләп китәләр. Тагын да бер түрі бар аның дару, үлән һәм техник ресурстары еу мөмкинчелеге бар. Йөрәк фәлән башка нидәре. Анан тыш әйтергә кирәк, урманның ана шул 16 төрен һәр берен тәфсирләп һөйләп тору кирәкме? Ну, дөресен әйткәндә, менә шул агас әзерләү безнең күнегелгән. Агас әзерләү буенча, әлбәттә мин анык кына цифрларда әйтеп китә алмыйм. Ничә процентын безнең икътисадта тәшкил иткән, чөнки бу тәңгәлдә безнең икътисад министрлыгы курировать итә. Ну, шулай да якынса 15% тирәһендәге дәүмәлдә анык кына әйтеп китәргә булыр дип әйтәләйм. Менә бу һуңгы еллардагы барган үзгәрештәр, гомумән, шул урмандарды тергеҙеү, агас эшкәртү, агас етештерү, кыркыудың күләмендә нисектер сагыламы? Сагыла әлбәттә. Ну, төп безнең барган реформаларның башы урман хуҗалыгында башланды 2007 елда Рәсәй тарафынан кабул ителгән урман кодексынан. Һәм бұл кодекс әлбәттә шуга ярашлы нык кына 40-ка гына үзгәрештәр кисерде. Төрле өлкәләрдә, төрле регионнарда урман хуҗалыгы тармактары төрле структураларда кала килә. Әйтәйек, бездә айрым урман хуҗалыгы министрлыгы булһа, кайбер урындарда ул үзенең нигә әһмиятенә карап, экологик министрство, природопользование министрлыгында ла булуы ихтимал. Шунан тагын да мөмкинчелек бирде, был кодекс безгә одайлы срокка куртымга алу хукугын арендаторлардан килүенә. Һәм әлбәттә был урман кодексының төп политика шугала юнәлтелгән. Дәүләт елкәһеннән алырга сыгымдарды, урманды карауда, аны яңынан кайтарып үстерүдә һәм тәрбияләп торуда куртымга алучыларны өстенә алу максаты куелган. Әлбәттә, бұл тәңгәлдә әйтеп китердем, бездә эшләйһе эшләр әлегә күп. Безнең әлләни күп 5 миллион 300 мең гектар дип әйттем, шуның әлегә 1 миллион 300 меңе генә куртымга алынган. Менә шу агас эшкәртүчеләр тарафынан. Мөмкинчелектәр бар, но әлбәттә куртымга алучылар иң тәүдә үзләренең күзлегеннән карайлар, экономик яктан үзен аклармы, юкмы, шул күзлектән сыгып киләләр. Һәм дөрес билдәләп киттегез, безнең Башкортстан урмандарының 5тән 1 өлеше генә ул ылыслы агастар тәшкил итә. Калгандары ул япраклы агастар һәм тагын да бар инде аларның арасыннан дөйм составында бар уже улыгайган, картайган, авырый башлаган һәм түбән сортлы агастар тәшкил ителәләр. Шуңарга бындай анһат кына әйтеп табыш алу мөмкинчелеге әлбәттә кәмрәк. Шуның өчен төпле итеп, ныграк итеп, яңа технологиялар кулланып эшләгән эшкуарларга әлбәттә безнең территория бик отышлы. Менә бұл тәңгәлдән әйтәйек, зур гына предприятиеләрдән бере вакытында кайбер вакытта низахтар да булып алган, Селенаны мин күз алдында тотырным. Бүгенге көндә ыңгай эш менән алар үзләрен күрәтә башланылар һәм шул ук вакытта күрәләр тик карагай ылытлыгастарга гына үтмәй, үзләренә ниндәйдер өстәмә продукциялар, өстәмә линияларны үткәрүдә күз алдында тоталар алар. Шул ук вакытта Башиспром предприятие, был предприятиянең 16 елда үткән елда бетте, арендага алган нидәрнең территорияләрнең сроктары һәм Рәсәйдән приоритетный инвестиционный проект дигән программа астында Өфе фанера комбинаты һәм Өфе фанера плитага сыгару комбинаттары был кварталларда яңадан куртымга алып, шуларды бүгенге көндә оформлайту менән булышалар. Һәм аларның да әйтергә кирәк реконструкция көстүгүн әйтеп үткәреп алдылар. Һәм артабан был предприятие үзенең сыгарган агастан эшкәртеп сыгарган товар кимәлен, продукцияны арттырыр дип уйлайбыз.
Шул вакытта аларга бәйле бераз низактар да бар. Селена кебек эш ыңгайга китер дигән өмет бармы? Өмет бар. Закон негезендә эшләгәндә һәр бер менә эшләргә була. Әлбәттә без ул куртымга алучыларны хайлап ала алмайбыз. Хәтта нидәрдә арендага биргән усырда аукцион үткәрһәк тә теләктәре буенча киләләр, но закон тарафынан ипләп аларды, һәр берен теге атты тәртәгә индергән кебек индерергә мөмкин. Мөмкин закон бар, законда үтәүде талап итәргә кирәк. Мәсәлән, Селенаның урманда яңынан тергедеу максатында эшләмәгән нидәрен вакытында судка биреп, суд тарафынан без аларны мәҗбүр иттек һәм бүгенге көндә елына 1200-1300 гектар алар планлы рәвештә утыртырга мәҗбүрдер. Шуның күк нидәр буенча артабанда талаптарды без катыра куябыз. Урманды хуҗалар сакарау буенча аларның йөкләмәләре бар. Әйтәйек, санитар-оздоровительный мероприятие үткәрергә тиештәр агру агастар белән. Шул ук вакытта агастарды хирәкләү максаты, аны теге полнотаган технология буенча кара бару өчен. Менә шундай эшләрдә артабанда әлбәттә алардан талап итәсәк бит. Кемдер икка бармай, улары буенча әйтергә кирәк, соңгы 3 ел эчендә генә 20 меңнән ашу менә шундай куртымга, урманды куртымга алган арендаторлар белән исәп-хисап төздек суд тарафынан. Хәдә әйтеп киткән ошо административ ниндидер үзгәрешләр дәврендә безнең халыкка бирелә торган агас күләме дә кәметелде бит инде, шулай ук талаптар да артты. Буны әлбәттә күп вакыт ошо агас алып, уны эшкәртеп, ниндидер әзме күпме килем алып өрөнгән кешеләрдә улар ничектер кире кабул итте. Әле бүгенге көндә бу талап ниндирәк аңлашылды. Монда безнең халык ихтыяжы өчен бирелә торган агас турагында бар ая. Ысынлап та дөресен әйткәндә агастың бигрәк тә халыкты кызыккандырган ул ылыслы урмандардың өлеше ысынлап та арендаторларга куртымга китү сәбәпле кәмене. Әйтәйек, ылыслы агастарды сагыштырып кына әйтәм. 700 мең аның елда китә торган мөмкинчелеге булса, шуның 500 меңе бүген арендаторлар кулында, халыкка бирә торган өлеше кала 200 мең. 200 меңдән самаменен 80 мең тирәһен без республиканың дама комплект программа буенча аларга резервләбез. Һәм бәләкәй генә цифр. Бүгенге көндә безнең 17 мең заявление сиратта торучылардан. Был самаменен республикага 1 миллион 700 мең километр агас дигән хут. Но монда әйтергә кирәк, шулай итеп, күп безнең өйгә төзелешкә бирелгән агастың барыбер башлыса күп өлешен тәшкил итә япраклы агастар. Безнең ул әйтәйек, урман ылыслы урмандар хазатында ултырган халыктар өчен генә күбрәк ылыслы агасы талап ителәр. Башка ердә әйтәйек, менә 500 меңдән ашуын без елда бирәбез кешеләргә йорт кураһын төзәтү һәм эшләү өчен. Шуның әйтергә кирәк, баягы цифрлар 778-702 меңе генә ул ылыслы агастарга тәшкил итә. Калган үзе менә шундайдан килеп чыга. Тагында монда бер нәй бар, законга үзгәрешләр индердек. 2016 елның мартыннан ул үткәсенә инде. Әле 2007 елларда безнең урмандарды куртымга алучылар булмас бурын исәпләп чыгарылган расчёттар менән халыкка бирүдең кимәле 150 кубометр тәшкил итә. Хәзер аны кәметергә туры килде. Был беренчедән, икенчедән ул вакытта сират дигән әйбер юк иде. Шуның аркасында күп кенә низактар килеп чыгайны, кешеләр ризаһатлык белдерделәр. Чөнки дөресен әйткәндә урыны менән әлбәттә безнең хезмәткәрләр тарафыннан да яңлыш эшләгән усурлар булгандыр. Һәм менә ашларды көйләү өчен хәзерге вакытта без гражданнарны закон тарафыннан категорияларга бүлдек. Иң тәү сиратта сиратһыз алалар фажигага очраган кешеләр. Был янгын сыккан соракта һәм башка табигый шундай фажигалар аркасында булгандарга. Аларды иң тәү сиратта сиратһыз тәэмин итәбез. Шуннан һуң айыруса хукугы булган граждандардың категориясын билдәләп китте закон хәзерге көндә. Был иң тәү сиратта яшь семьялар, шуннан һуң килә күп балалы семьялар, ну шу бер категориялар инде. Инвалид балалары булган, яки үзләре инвалид булган, был
был безнең тулыһынса күсәрелеп алды категория җир турагындагы законды көйләү буенча республика законының 10 статьясына ярашлы. Һәм әлбәттә монда бит тагында кәметтек күләмен 110 километрга 110 километрга хәтлем дип атала ул. Күп осырда кеше аңлай, вот 110 километрды сыгарда халып бер дигән. Ә безнең һәр вакыт кына делянкаларда сплошной робкага берүгә анда мөмкинлекләр юк. Шуның өчен 110 километрга хәтлем ул. Әгәр дә мөмкин икән ала тукханында, хикәнендә, 70-ендә. Ну, обязательно 110 дигән һүз түгел ул. 110га тиклем. 110га тиклем дип аталган шуның өчен. Шунан не өчен ремонттын өчен өйөн үзгәртеп төзү өчен тагында бирелә. Аны безнең бүгенге көндә 25 км 5 ел хайын. Менә тәүгә иде бирә 110 км. Аны 25 елдан соң гына кабатлап алырга мөмкин. Тагында ише бер нее бар. Бер гаиләнән һәр бер гаилә агзаһы ядып ала алмай. Элекке һәмәк. Әйе. Менә гаиләнең хуҗаһы язды, алды, бетте. Шунан икенчесе тагында яңгыдактар булу ихтимал. Ул вакытта менә шундай яңгыдак айрым граждандарга тоже берү каралган. Аңлашылды. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, 272-55-47 тура эфир телефондары һеҙҙең ҡарамаҡта. Әгәр дә Урман хужалығы министрына һорауҙарығыҙ булһа, ягъни тәҡдим фекерҙәрегеҙ булһа, шылтыратығыҙ. Тура эфир телефондары асыҡ 272-55-47. Беҙгә тауыға шылтыратып башы килә. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һаумыһығыҙ, үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ һәм һорауығыҙ. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һаумыһығыҙ, һеҙ эфирҙа. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һеҙгә менә ике барсыған һорауым бар иде. Менә ҡырҡыу эшкәртеү тураһында һәр ваҡытна ишетелә. Ну, ана ҡырҡыу белән үстереү сорауга бер-берсенә туры килмәү бер мәғәнә. Икенчесе, значит, менә урманны чистартырга кем тиешле икән? Хәзер элекке лесниклар, техниклар бар, хәзер аларны ҡыҫҡартылған дип ишетелә инде. Ну, хәзер менә нәрсә, үземнең күрүемчә, Шитова ягында, ана Полев ягында урманнарга мин Мәскәү артынан керсәм, күпме ауған агачлар ята, күпме сухостойлар тора. И күпме эскәрәк керһәң, шул тиклем күбрәк күрәсең инде. Ашындай күренештә инде. Игътибарсыз калдырган, значит, ташландык урман шикелле инде. Аңлашылды. Һорауығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Сыныпта был... Әйе, ул проблема тора. Һорау өсөн ҙур рәхмәт. Ну, беренсенән һорау биреүсе билдәләп китте, дөрөҫ билдәләп китте. Элегерәк ошо үҙгәртеп ҡороуҙарға хәтлем, реорганизацияларға тиклем беҙҙең республикала урман хужалығында эшләгән кешенең һаны 2000-дән ашыу ине. Бүгенге көндә беҙҙең инспекторларҙың һаны 364. Һәм тулайым аппараттыҡлар менән, башҡа нейҙәр менән беҙҙең әле подведомственный учреждениелар бар, автономный учреждениелар, лесхоздар. Беҙҙең урман эштәрен башҡарып сығарыусылар. Шулар менән бергә һанағанда 2000-дән саҡ ҡына артығыраҡ кеше. Ну, был беҙгә әлбиттә теге ней булып тормай, сәбәп булып тормай. Тырышабыҙ был тәңгәлдә нейҙе үтәргә үҙебеҙҙең бурысты. Иң тәүҙә урманды файдаланған кеше, әгәр дә ул урманға килеп делянка алып эшләгән икән, ағасын ҡырҡып алған икән, ул тапшырырға тейеш беҙҙең участка лесничийына. Тапшырырға тейеш, порубочный остатка тип әйтәбеҙ инде, ботаҡ сатаҡтарын бер урынға өйөп ҡуйылған килеш, йә килеше тәбиғәт шарттары мөмкинселек биргән хәлдә яндырып та ҡуйырға мөмкин. Менә шундай рәтеп тапшырылырға тейеш. Менә һорау биреүсенең тағында мин аның нейенән аңланым, бүгенге көндә үҫеп ултырған еренән ҡолап, сереп, яки тегеләй, былай неткән ағастар тураһында сухостой тип атаған нейҙәр ҙә бар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бүгенге көндә элек ундай ағастарҙы беҙҙең участка лесничийла үҙенең хоҡуғы менән халыҡҡа ниндәйҙер бер кимәлдәге аҡсаға законлы рәүештә выписывать итеп бирә ине.
Бүгінгі күндә кызганычка каршы мына бындай хукук безнең юк. Безнең үҙебезнеке юк. Без обязательно нидән мотлак рәвештә Ростехоздың филиалы бар структура, Центр защиты леса. Шунан алырга тиешбез заключение, врачтан заключение алганмы. Үлгәнме бул агас, или үлмәгәнме? Һәр агаска. Һәр агаска, кирәк булһа. Менә шундайрак бик каты талабы бар. Һәм менә шуның аркасында әлбәттә бындай күренеш бүгенге көндә хөкем һөрә. Был хәлдән әйтәйек үтә нык талап куелганлыгын хәзер югары даирәләрдә аңлай башланылар. Но ниндәйдер уже күрһәтмәләр дә килә башланы. Но әлегә пока закон тарафынан ныклап анык кына безнең эшләү тәртибе билдәләнмәенсә, безнең әлбәттә лесниктар дөресен әйткәндә шикләнәләр. Чөнки безнең өстән дә надзорный органнар бик яхшы күзәтәләр. Бик яхшы күзәтәләр. Һез беләһегез, 2013 елда улануда безнең Россиянең президенты Путин тарафынан үткәрелгән кәңәшмә именно урман хуҗалыгындагы җинаятьчелекне кәметү турында. Менә шулардан сыккан бул талаптар улар. Булган вакытында шул ук алыс көнчыгышта әйтүләренә караганда һәрбер участка лесничий тута килеп эшелондап ебәрергә сухостой дип агасты. Менә шуннан да килеп сыккан. Һәрбер нидән үзенең бер сәбәбе килеп сыга. Шуның эдемтәһе буларак хәзер бүгенге көндә без әлбәттә үзебезнең көч белән тырышабыз. Менә ошо валежникларда корып алган агастарды янгын хәвефе сыгармау максатында ейештиреп алу дип. Но аны әлегә баягы кайдалар бер ергә тиятеп җибәрү дигән һүз түгел. Biz аны ештрабыз да орында алабыз. Сәрегә тиешендә өйеп куярга. Менә бу эшкә хәзерге вакытта һуңгы елларда без район администрацияларында менән дә бергәләп кәңәшләшеп эшләйбез, өмәләр үткәрергә тырышабыз. Бигрәк тә юл буенда кеше күзенә күренеп утырган урыннарда күбрәк нитергә тырышабыз. Чөнки бернинди дә сер түгел. Дөрес билдәләп китте. Хара берүсе юлдан кайткан вакытта менә орман зонаһын үткәндә ул юлдан ике ягын кара баруда итә. Күпме агастың ятканын сырып. Аны кемдер алып кайтырга теләһә, ул шул ук вакытта агасты урлап алып кайтусы булып килеп сыган. Закон хатлык. Закон хатлык. Кадганска каршы. Но пока менә шул турала норматив право актларының проекттары эшләнү үтендә. Без аны ошо көндәрдә өмет итәм инде быелгы елда без күрербез дип ул. Федераль үзәктән. Федераль үзәктән. Әлбәттә бул бөтен булган федераль үзәктән милке. Ереле агасыла һәм шуга шул законга таянып эшләйбез бөтен булган әйбердә. Шул ук делянкаларда алып вакытында тазаламай калдырып киткән, ташлап киткән осракта уларда эшләтү саралары ничегәрәк? Саралары бар, закон тарафынан каралган. Безнең инспекторлар тарафынан башта предписание кайбер бирелә. Срок куеп, әгәр дә шул тәңгәлдә эшләнмәгәндә, ул вакытта судка барып җиткереп беренчедән штраф һәм икенчедән судтың карары менән принуждение, мәҗбүр итү дигән әйбер сыгарга мөмкин. Монда нидер бар. Һәм эшкуарлыкка килгәндә яңа система барлыкка килү менән аукциондар үткәрелә бит инде, зур предприятиялар әлбәттә аларның ресурслары күбрәк, аксаларлы, мөмкинлекләре һәм менә бу куртымга алу система барлыкка килү менән эшкуарлар ошо агас эшкәртү менән көн иткән безнең юнселдәр авылларда, бигрәк тә ошо Урал районнарында, Төньяк Көнчыгыш районнарда улар ничектер теге урманга ятып калды дип әйтергә мөмкин. Менә уны ничегрәк тә хәл итәргә кирәк бит инде, чөнки унда шул эш урыннары, шул халымдар. Булды, анда проблема булды. Мин аны булды дип әйтәм, чөнки үткән 16 елның башынан без бәләкәй эшкуарлар өчен айрым аукциондар үткәрә башладык. Ел әйләнәһендә 1100 лот куелды. Агастың күләбе 635 мең тирәһе булды. Но нидәрдә катнашып, аукциондарда үдәре бул бәләкәй эшкуарлар катнаштылар. 200дә почти 300 мең тирәһен алдылар. Бул тәүге ел гына булды. Һәм бул артабанда без дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Менә ошондай мөмкинчелек бар. Анда бер гилләһе бар. Бұл аукциондарда агастың хакының эсенә индереп китә, агасты ушул урманды яңынан тергедәү расходтары,
пожардан хаклау расходтары һәм башка кайбер расходтар инеп китеп, Шул ук талаптар инде куртулган. сак кына артыграк китә. Тагы бер шылтырату бар, әйдә кабул итеп кетәйек. Тыңлайбыз сезне, һаумыгыз һез туры эфирда. Диләс кадыш. Хәерле кич. Мадинов диянчымын. Радио Кемеш, хәерле көн. Көп еллардан бирле агас утыртабыз. Яхшы хвойны урманнар. Алардан инде өлгөргәннәре бармы? Әле разработка барлыклары бармы? Буласак бармы шул утыртсан агаслардан? Радио Кемеш, рәхмәт, туравыгыз өчен. Үзегезгә иминлек, аманлык. Айтып китәренем, әлбәттә безнең массовый ултырта башлайлар Башкортстан тарихында 60-нчы еллардан ылытлы агастарды. Һәм аларның бүгенге көндә яше әле 40-ка торган яшькә җитмәгән. 40-ка торган яшькә җитмәгән. Тәҗрибәле кеше буларак, бу тормышты күзәтеп йөргән кеше буларак, мин сезнең һорауыгызны мәгънәһен аңлаем. Әлбәттә, табигатьтә үткән ылыслы карагай яки нарат шырша агасларының сифатына җитә алмас инде улар. Но шулай да ниндәйдер бер күләмдә, кимәлдә безнең икътисад ихтияҗларын канәгатьләндерер дип ышанам мин. Рәхмәт туравыгызга. Рәхмәт туравыгыз, Разил Кемединович. Урманда куртымга алышлар, шул ук яшь үсентеләр ултырты, уларда тәрбияләү, тазалыкта тоту делянкаларда бул вәкаләтләрдә тулынса өстенә ала тини бит инде. Уларда менә бул вәкаләтләрен үзенең бурычларын үтәүдә ничегрәк контрольдә тотабыз? Әлбәттә контрольдә тотабыз. Әйтәйек, шул ук урманды ултырткандан һуң, язгы урман ултыртудан һуң ыңгай июнь айдарында безнең инвентаризация үтә. Ултыртылганмы, тиешле кимәлдәме, күләмдәме, бүтәнендә барлап сыгабыз, актировать итәбез. Шуннан һуң көлгелеккә ул инвентаризациянан бер рәттән бар техприемка дип атала. Аны карап сыгабыз. Ултыртылган агастың яй усырында приживаться итеп үтеп киткәннең өлешен билдәләбез. Әгәр дә методика буенча гектарга 4000 агастан адрак кәмрәк икән, без шул ук куртымга алучыларга, арендаторларга билдәләп китәбез өстәмә ултыртуды. Шуның күп кайберләре бар. Һәм шулай ук делянкалар менән дә агасты эшкарткан җирләрендә бүгенге көндә бунага без бик нык игътибар бирәбез. Маршрутный патрулирование аша. Элгәрәк әлбәттә мөмкин инде безнең план тикшерү планнарына кертеп барып, даими рәвештә күзәтү мөмкинлеге бар. Ну, һез беләһегез, хәзер нисәмә елга безнең менә шу предпринимательләргә тикшерү буенча категория рәвештә тыелу. Шуның өчен маршрутный аша билдәләйбез моны. Аңлашылды. Безгә тагы бер шылтырату бар, әйдәгез кабул итеп китәйек, эфирда гына якынлаша. Тыңлайбыз сезне, һаумыгыз, үзегез белән таныштырып. Сезнең кунакка минем соравым бар. Менә ул әйтә, югарыдан күзәтеп торалар дип. Менә Благовещенский районында мин беләм 40-талар елга буендагы бөтен агачларны елга кибә башлады хәзер. Ул турыда беләләр микән, кем шушыны разрешает икән шундый беззаконияны? Шуны беләсе килә. Ул вопрос не по тему. Кайсы тирәләр, ниндирәк авыл тирәләр? Менә Потеха елгасы, Благовещенский районы, раньше назывался этот совхоз, хәзер просто Благовещенский районы дип атала инде. Улица совхозная. Потеха елгасы буйлап, бик күп итеп 41 гектар агачлар елга хәзер кибә башлады. Аңланык. Менә шушы вопрос бигрәк волнует. Рәхмәт. Ну, был тәңгәлдә бер генә минең җавап, әлбәттә, урман инспекторларын чыгартып, урын yerine тикшертергә кирәк. Кайбер осракта шулайрак кылганска каршы туры килә, ысынлап та халык борсыла, был тәңгәлдә безнең халык бик актив, әүдем. Но без барып тикшергән урыннар кайбер вакыт безнең урман фондына инмәгән урманлыктар була килеп сыга. Но был тәңгәлдә әлбәттә экологик министрлык белән бергә эшләргә туры килә. Безнең эфирга гына якынлаша, Денис Катул, урман хуҗалыгындагы барган үзгәрештер гомумән республика икътисадына ниндирәк йогынты яһар икән? Бүген без икътисад турында күрә килешәбез. Ну, күзәллаулар шулайрак. Әгәр дә төптән
тулыгынса урманды эшкәртүдә беренчедән бит куйырга тиеш бедән төп бурыс итеп һәрбер нейне хәттем китәгенә хәттем эшкәртелеп бетерергә тиеш. То есть рус әйткәндә глубокая переработка дип атала. Һәм әлбәттә алдынгы технологиялар белән ингән арендаторлар булһа бигрәк тә әйбәт буларны, чөнки эш урындары беренчедән килеп сыга, анан китә налогтары һәм бер-беренә бәйләнеп киткән күп кенә социаль мәсьәләләрне хәл итү. Шунан безнең тарафтан әлбәттә вакытында бурыс безнең актуальләштереп барырга кирәк урман исендәге нидәрдә, данныйларда лесоустройство мәсьәлә. Менә бу тәңгәлдә без әлегә кызганычка каршы бик нык артта калабыз. Алла бирһә, киләсәктә ыңгай эшләп китеренә өмет менән бүгенге тапшыруды йомгаклыйк. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Икътисади Башкортстан тапшыруының бүгенге кунагы Урман хуҗалыгы министры Динер Әхмәтянов булды. Динер Әскәт улы эфирга вакыт табып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Килгән сорашканга тиклем һау сәламәт булыгыз. Икътисади Башкортстан тапшыруы.